мәктәп журналының июль санына дөнья күрде. Шулай итеп без сезнең белән бергәләп 2021 елның 2нче яртысына аяк бастык. Гаиләдә һәм мәктәптә туган телебезне саклау һәм үстерү зарурлыгы, милли рухлы үрнәк гаиләләрнең тормыш тәҗрибәсе, тәрбия алымнары журналыбызның һәр санында диярлек кызыл җеп булып сузылып бара. Әлеге теманы бу санда Актаныш районы хакимияте башлыгы Энгел Наап улы Фаттахов белән дәвам иттек. Һәр район үзәгендә бер татар мәктәбе булырга тиешлеген гел тәкрарлап килүебезне белгәнгә күрә, ул район җитәкчеләренең сәяси ихтыяры булса, ата-аналарга милли мәгарифнең никадәр зарур булуын аңлатсалар, мондый проблема тумас иде. Тукайның ватаны булган төбәк ни кызганыч руслашып бара, дип бу мәсьәләгә үзенең мөнәсәбәтен белдерде. Шул ук вакытта татар авылында яшәп тә, әти-әнисе икесе дә татар була торып, гаиләдә баласы белән русча гына аралашучы, туган телдән ваз кичүчеләр турында сүз чыккач, ул моны фаҗига дип атады. Фаҗига инде бу. Булар белә, аңлый торып, маңкорт үстерә. Әтисе, әнисе татар була торып, баласын туган телдән мәхрүм итүне берничек тә аңлатып булмый. Ничек итеп үз туган теленнән йөз чөйрмәк кирәк? Туган телдән ваз кичү, әниеңнән баш тарту ул. Андый кеше юньләп рус телен дә белмәячәк, рәхәтләнеп туган телендә дә, рус телендә дә иҗат итә алмаячак. Туган телен белмәгәч, үзен бер ким кеше итеп хис итеп йөрәячәк. Шул рәвешле бер маңкорт үсә. Һәр бала туган телендә фикер йөртергә, дөрес язарга, матур сөйләшергә өйрәнеп үсәргә тиеш, дип белдерде ул үзенең ана теленнән ничек йөз чөйрмәк кирәк дигән әңгәмәсендә. Севастополь каласында узачак Сабантуйга чакыру алгач та, Мәгариф журналының баш мөхәррире, Татмедиа акционерлык җәмгыятенең генераль директоры урынбасары Сөмбел Нурислам кызы Таишева белән юлга җыена башладык. Сәфәребезнең планын төзедек, очрашасы кешеләребезгә алдан ук хәбәр салдык. Син бер төрле уйлыйсың, дөнья икенче яктан үзенекен эшли дә куя дигәндәй, коронавирус аркасында Сабантуй булмый калды. Әмма очрашуларны кичектерүче булмады. Очрашулардан да язарыбызга азык таптык. 1941-1944 елларда фашистлар оккупациясында яшәргә, көрәшергә мәҗбүр ителгән, соңыннан нахакка гаепләнеп депортацияләнгән Кырым татар халкының йөрәк әрнешен ишеттек без ул очрашулар вакытында. Очраклы таныш телендә очраксыз тарих һәм Кырым Россия күкрәгендәге роза тажы кебек юл язма әнә шул очрашулар нәтиҗәсе. Кырым татарларының ачы язмышы, гомумән геноцид темасын һәр чак кешелеккә искәртеп тору кирәк. Кырым темасын без әле алга таба да дәвам итәчәкбез. Әле кайчан гына татар киносы юк, кино төшерү өчен миллион сумнар кирәк дип ахыра идек. Исә Болгар җилләре белән бер авыз пешкәч, зур бюджетлы картиналар төшерүдән читләшә үк башладык сыман. Ә бит теләк һәм тиешле җиһазларын шул ук вакытта әйтик, штатта Нәсүр Юрышбаев кебек тәҗрибәле режиссерың булганда, мондый эшне мәктәп кысаларында да акчасыз да эшләп була икән. Башкалабызның 180-нче күп профильле полилингваль гимназиясе үз укучыларын һәм укытучыларын җәлеп итеп авторучка дигән тулы метражлы татарча фильм төшереп, соңгы вакытта бөтенебезне сөендерде. Әлеге картинаның ничек тууы турында гимназия директоры, фильмның төп продюсеры Илдар Искәндәр улы Сәяхов белән әңгәмәдән таныша аласыз. Татар булып тудым, яшим, эшлим, туры калам биргән антыма, туры калам биргән антыма, үз телемдә генә ача алам серләремне газиз халкыма, дип яза журнал укучыбыз Мөслим районында яшәүче алтын куллы, шигъри җанлы, җыр телле Рүзәл Минхаҗев. Яңа санда без аның бер бәйләм шигырьләрен тәкъдим итәбез. 20 июль
Мөселманнарның көтеп алган, якын, ерак туганнарын чакырып кунак итә торган Корбан бәйрәме. Табынга үрлүче куллар никадәр күп булса, андагы сый-нигъмәтнең бәрәкәте дә шул хәтле дибез. Корбан гаетенең хасиятләрен Казан Нуры мәчете имам хатибы Алмаз хәзрәт Мөхлисов бәян итә. Гадәттәгечә, бу санда да остахана проекты дәвам итә. Сәхифәне танылган сынчы Рөстәм Габбасов остаханасыннан дәвам итәбез. Осталык дәрсенең видео язмасын карарга да онытмагыз.